әдәби телебезнең нигез салучыларының берсе Габдулла Тукай тууына 140 ел тулу уңаеннан җыелдык. Аның иҗаты милләтебезнең рухи хәзинәсе, аның сүзе халык йөрәгенең авазы. Тукай безгә телебезне сакларга, милләтебезне яратырга, үз тамырларыбызны онытмаска васыять итте. Аның шигырьләре буыннарны тоташтыручы күпер. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, бүгенге чарабызны Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр кую тантанасы белән башлыйбыз. Бу безнең хөрмәтебез, бу безнең рәхмәтебез, бу безнең хәтеребез. Начинаем наше сегодняшнее мероприятие с возложения цветов. Отдадим дань нашему великому татарскому поэту Габдулле Тукаю. Прошу коллективы и присутствующих. Тукай иҗаты ул безнең күңелләрдә генә түгел, ул җырларда да яши. Аның сүзләре моңга әйләнеп, буыннан буынга күчә, йөрәкләргә үтеп керә. Сезнең алдыгызда Семей шәһәре мәдәният сараеның Иртыш моңнары татар халык җыр бию ансамбле. Габдулла Тукай сүзләре Габделхак Акунҗанов көенә язылган Карлыгачым җырын тыңлап китик. Түгел безнең тәрәзә капкашын, ия ите минем сөйгән карлыгашым. Ул көн буе алсы белән башы ташый, башы белән матур итеп кыя ясый. Күп эшләде иренмичә бара-бара, чыгарды ул матур балаларда. Ашыксалар карлыгашның балалары, чирпен-чирки тотып кайта аналары. Карлыгашым ямсыз кызын каратыда, каты йоклый оясында алмыйда. Бер канатының астына тыга башы, уянмый ул бөтен кеше табышласын. Күк-күкрәсе ялтыр-ялтыр килсен яшен, ни буена нинди катыр җил исмәсен. Ни булса да бары да бер аның өчен, уянмый ул селкетми дә барын өчен. Айлюки, байлюки, айлюки, байлюки, айлюки, байлюки, айлюки, байлюки.
Илһам чыганагы. Аның сүзе башка шагыйрьләр йөрәгендә дә яңарыш тапкан. Ансамбль башкаруында батыр шагыйрь Муса Җәлилнең аңа быел 120 ел тулды. Сүзләренә язылган Тукайны сагыну җыры да күңелләрегездә онытылмаслык хисләр уятыр дип ышанып калабыз. Арабызда безнең күптән түгел яшагабыз Тукай бар иде. Безнең кебек булда керсез күңел, һәр сабыйга якын дус иде. Безнең кебек булда керсез күңел, һәр сабыйга якын дус иде. Уйлый иде бергә безнең бәла, сөя иде безгә җанатым. Йөрәк иде күңеле тагы бердәм, уйлар иде безнең яратым. Йөрәк иде яза иде безгә матур җырлар, әкиятләр, матур шигырьләр. Йөртә иде төрле шат уеннар, туймый иде уйнап күңелләр. Йөртә иде төрле шат уеннар, туймый иде уйнап күңелләр. Күтәрә иде безнең әкият сөйләп, сөендерә иде уеннар, моңландыра иде көйләр көйләп, күңел аша иде көй белән. Моңландыра иде көйләр көйләп, күңел аша иде көй белән. Арабызда безнең күптән түгел яшагабыз Тукай бар иде. Безнең кебек булда керсез күңел, һәр сабыйга якын дус иде. Безнең кебек булда керсез күңел, һәр сабыйга якын дус иде. Дус иде, дус иде. Ул бер милләт кысаларында гына калмаган. Аның шигырьләре дөньяның күп телләренә тәрҗемә ителгән һәм төрле халыклар күңелендә яңгыраш тапкан. Бүгенге көндә Тукай әсәрләре 35 телгә тәрҗемә ителгән. Рус, казах, төрек, инглиз, алман һәм башка күп кенә телләрдә укыла. Бу аның иҗадының чиксезлеген һәм бөтен дөньяга әһәмиятен күрсәтә. Хәзер, хөрмәтле тамашачылар, без Мирас татар яшьләре оешмасы активистлары ярдәмендә Абдулла Тукайның шигырьләрен төрле телләрдә ишетеп карарбыз. Рәхим итегез, яшьләр. Хәерле көннәр. Хәерле көн, дуслар.
Сегодня мы хотим прочитать вам стихотворение известного поэта, мыслителя Габдуллы Тукая. Хочу начать со стихотворения нашей молодежи, устроившей литературный вечер, которым он хотел обратиться к татарской интеллигенции, к подрастающей татарской интеллигенции. «Люблю я вас, душа моя вам рада, вы нации надежда и отрада. Люблю я вас, не передать словами, всем существом своим горжусь я вами. Богатырями вы растете ныне, а в наши дни богатырям цены нет. Столетиями ждали вас в народе и верили, вы все-таки придете. Друзья, к вам слово моего привета, вас чистота предутреннего света. За вас опору нации не скрою, мы заплатили жертвенной ценою. Когда б воскрес пророк, скажу я смело, вернулась бы душа, ликуя в тело. Он был бы рад, джигиты, встрече с вами, напутствия вас вещими словами. Герои века нашего, дерзайте, мир красотой, отвагой покоряйте. Ваш вечер славен зрелостью и честью, в нем чистота и мудрость слиты вместе. Богат ваш мир красою неизменной, не в нем ли зависть счастья всей вселенной? Пусть вас ничто в дороге не пугает, по ней к прогрессу нация шагает. Прекрасен бесконечно этот вечер, он в памяти моей пребудет вечен. Байрам бүгін, бар күнелілік бұта дүнияла, бар бір ем бүгін. Нәмәнән бұл, мин білем, байрам бүгін. Бір мұқадас хис менің һәр бір кіші хайран бүгін, уйнай сазым да минің байрам күйін, байрам бүгін. Артыра күрзем құяш гәзетігінің балқуыш, тинем мин, байрам бүгін. Хис итеп һәр әрзәлі бір түрлі хуш үс анқуын, әслем ай хәрткән икән дөнья, тинем байрам бүгін. Яр башынан тынуаным мин бір хылзын тулкындарын, кылашар үз ара, байрам бүгін. Тынуаным әкрен генә ишкәндә, байрам көн әлен, унықы лә хайлай тағы, байрам бүгін. На башкирском. А минем шагыр Алманша на немецком. Габдулла Тукай, der Schurale. Man ersah in tiefen Wäldern gibt es allerlei Getier. Wölfe, Bären, rote Füchse, alle sind so außer ihr. Igelasse, Elb und Ekor sieht man ihr auf Schritt und Tritt. Lauft man ihr mit Flinte, weiß der Teufel, wenn man trifft. Man ersieht das in dem Dickicht, wo die Nadelbaum stehen. Man kann Hexen und Schurales fast so oft wie Hasen sehen. Und es ist für uns kein Wunder bei dem Dickicht an der Rand. In der Welt, die groß und weit ist, gibt es Wunder allerhand. Hayırlı gün millettaşlar, Gabdullah Tukay'ın tercüme, tafsir mi, özü atağın şiirin Türk dilinde okup bersin. Bir zaman yardım ile rahmet kapısı açılsa Allah'ın, hiçbir güç durduramaz, mani olamaz ona. Sen görürsün doğru yolu bulduğunu bütün halkın, hamd ve tesbih sesleriyle gürüller ortalık. Mekke'de açtı bugün ışıklı imana kapı Tanrı, bağışlanmayı dile, şükür et, tövbe kıl, affedicidir Tanrı. И туған тіл, әдемі тіл, әкем анамның тілі. Дүниеде көп нәрсе білдім, сен туған тіл арқылы. Ең алдымен бұл тілін менен, анам бесік әлдилеген. Сонан соң түндер бойы әжем хикая сөйлеген. И туған тіл, сенде айттым ең алғашқы дұғамды мен. Жарқылаған, жаратқаным өзіне сыйындым мен. Tuhan Allah. Up on the hill is my village, my owl. There is a creek with water pure and clear. I feel its place, I know its every part. I love this place with all my soul and heart. When I remember that, my eyes fill up with tears, and memory forever leaves these childhood years.
how with my brother in the field we used to plow, and grains of wheat and rye in soil sow. I'm still a stranger in this world, but who is not? I still have much to learn, to see a lot. And yet I know but one most sacred rule, and memory to keep my village, my own. Ашып яшьлек хәзинәне яраткан, сөлешмә бер дә артыксыз кирәктән. Кешеләр үзләрен аңшап сөярләр, бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Алар йыртыш, алардан читтә булсын. Алар бар да берен бер якта торсын. Сирен булгач, кызгаклылар йөзенне, җүлләр бу, дип ашармаслар күзенне. Ашакы көч кеби мактауларыннан хабардар бул ки шунда ау барыннан. Әгәр басса сине бер саманны, яламый йомшамас хасрат вакыйга. Утыр Аллаһка, кайда һич кеше юк, сабыйдай, тәмле күз яшы тик. Келеп торса берәү нак шул чагында, сине мин бер кинәш әйттем тагында, дигән син күзләрен бүктер авырта, күзелми яшага кич һәм дә иртә. Тукай сүзен төрле телләрдә ишеттек. Аның шигырьләре телләр аша дөньяга тарала, йөрәкләрне берләштерә. Ә бүген Тукай иҗаты тагын бер яктан ачылачак. Сегодня мы открываем новую страницу в прочтении классики, где поэзия становится стилем, а образы частью повседневной жизни. Недавно активистки татарской молодежной организации «Мирас», ученицы клуба по изучению татарского языка «Кишкина Апуш», Насибулина Лиана и Газизова Зухра съездили в Казань на международную олимпиаду по татарскому языку, посвященную 140-летию Тукая и 120-летию Мусы Джалиля, достойно представив наш регион. Последним этапом конкурса была защита проекта, где Лиана исследовала тему узнаваемости личности Тукая и Джалиля в области Абай, а также путей популяризации их творчества. По итогам опроса немалый процент людей разных национальностей ответили, что популяризировать их имена можно не только через концерты, СМИ, фильмы, переводы на другие языки, но также и через моду. Так появился проект «Коллекция футболок», созданная студенткой 3-го курса колледжа бизнеса и сервиса Зухрой Газизовой, которую мы сейчас представим вашему вниманию. Это не просто одежда, это диалог поколений. Это Тукай, который говорит с нами сегодня. Бүгінгі коллекция Ғабдулла Тукай ижатына бағышлана. Бұл киім генә түгел, бұл тарих, бұл хис, бұл безнең тамырлар. Тукай — это мир детства, фантазии и волшебства, где сказки оживают, а герои становятся друзьями. Знакомьтесь, озорной дух леса, герой сказки Тукая Шурале. Хитрый, веселый, немного проказник. Сегодня он становится частью яркого детского образа. Кышкына Шурале шаян, хайлакер, лякин бик та сүйкімлі. Таинственная хозяйка вод, суанаса. Легкая, загадочная, словно отражение воды. У нее в руках золотой гребень. Этот образ — нежность и глубина в одном движении. Тукай ул бары тик шагыйрь генә түгел, ул кеше. Аның да хисләре, мәхәббәте булган. Бу образда Тукай үзе һәм аның күңеленә якын булган образ Зәйтүнә Мәүлүдова. Габдулла Тукай белән Зәйтүнә бары 5 тапкыр гына күрешәләр. Бергә була алмыйлар, ләкин мәхәббәт тарихы Тукай иҗатында зур урын алып тора. Тукай — это не только сказки, это философия, протест, характер. И сегодня молодежь говорит об этом через стиль. Тукай ул рухта, көчле сүз, халык тавышы. Китмибез. Бу сүзләргә гади генә түгел, бу милләтнең йөрәге. Бу шигырьдә туган җиргә мәхәббәт, телгә тугрылык, халыкка хөрмәт. Һәм бүгенге коллекцияның авторы яшь дизайнер Зухра Газизова. Аның футболкасында Тукай образы һәм Казан.
Тукай — это больше, чем поэт. Это голос народа, это культура, которая живет в словах, в музыке и теперь в стиле. Сегодня мы показали, что наследие можно не только читать, его можно носить. Тукай ул безнең үткән генә түгел, ул безнең бүгенге бездә, ул безнең сүзләрдә, ул безнең йөрәктә һәм бүген безнең стильдә. Без китмибез, без саклыйбыз, без дәвам итәбез. Һәр татарның йөрәгендә. Бу безнең хәтер, бу безнең тамырлар. Кадерле дуслар, сезне бергә кушылып, безнең менә Лианабыз хәзер Курайда туган тел көен башкарып китәр. Из-за ветра Курай не играет как надо. Яна без сиңа тавыш белән булышырбыз һәм без сезне барыгыз да Габдулла Тукайның официаль булмаган гимнын башкарырга чакырабыз. Приглашаем всех исполнить песню, написанную на слова Габдуллы Тукая «Туган тел». Кунаклар менә безнең
әле шулай ук сез күрә аласыз картиналар, ул татар сәнгать мәктәбенең сәнгать бүлеге укучылары тарафыннан язылган картиналар. Эти картины отделение изобразительного декоративно-прикладного искусства Татарской школы искусств. Сами дети делали такие чудесные картины на тему по произведениям Габдуллы Тукая. Сезне барыгызга да сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез бүгенге көндә килгәнегез өчен, Габдулла Тукай исемен югалтмаганыгыз өчен, истә тотканыгыз өчен. Чарабызның дәвамы буларак сезне барыгыз да хәзер дуслык йортының кече залларына чакырабыз. Анда бөтен дөнья бүген татарча диктант яза. То есть весь мир сегодня участвует в образовательной акции «Татарша диктант», поэтому всех призываем сейчас подойти к малому залу Дома дружбы, чтобы вместе написать отрывок из произведения Габдуллы Тукая «Исемдә калганнар». Всем